Әссәләмегаләйкем вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле дин кардәшләр! Җомга саен Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе Татарстан Диния нәзарәте белән берлектә оештырган Вәгазь телевизион ачык конкурсына килеп ирешкән вәгазьләрне тәкъдим итә. Исламда ата-ана хакы турындагы вәгазен быел ачылган Габдрәхим 30 Имәни исемендәге Алтаң мәчете имам-хатыйбы Ирек хәзрәт Җиһаншин яздырып җибәрде. Әгъузу билләһи минәш шәйтанир раҗим, бисмиллаһир рахманир рахим. Галәмнәрне һәм безләрне юктан бар итеп яратучы, безләрне бу дөньяга күндерүче һәм Үзенең хәтсез, чиксез нимәтләрен бирүче Раббым Аллаһ Субхана ва Тәгаләгә хәмде-сәналарыбыз, мактауларыбыз булса иде. Мөхтәрәм дин кардәшләрем, безнең бүгенге вәгазебез булачак әни турында, әти турында, аларның хаклары турында. Пәйгамбәребез янына бер көнне бер сәхабә килә, әйтә, Я Расулаллаһ, Эй, Аллаһның Расуле, менә минем әтием, әнием бар, аларны иң әүвәл, иң башта кемне мин яратырга тиеш, дип сорый һәм Пәйгамбәребез әйтә, алейһиссалату вәссәлам, иң башта, ди, син әниеңне, ди, яратырга тиеш, дип әйтә. Аннан соң янә дә китә, сорый, икенче мәртәбә әйтә, аннан соң кемне яратырга тиеш, дип әйтә һәм Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, икенче мәртәбә әниеңне яратырга тиеш, дип әйтә. Янә дә ул сахабә, күрәсең, бик күп сораулар бирә торган булган бер сахабә булган һәм ул инде өченче мәртәбә сорый, аннан соң кемне яратырга тиеш дип сорый. Өченче мәртәбә әйткәндә дә, ул ди, синең ди әниең ди, әниеңне яратырга тиеш дип әйтә. Хөрмәтләргә һәм яратырга тиеш. Инде дүртенче мәртәбә пәйгамбәребез янына килә ул сахабә һәм сорый, Я Расулалла, аннан соң кемне яратырга тиеш дип. Һәм пәйгамбәребез, алейһиссалату вассалам, дүртенче мәртәбә әйтә, әтиеңне дип әйтә. Карагыз, җәмәгать, әни кеше менә безнең динебездә нинди югары дәрәҗәне тәшкил итә. Безнең җәннәтебез, Коръән әйтә, безнең җәннәтебез ди, безнең әниләребезнең аяклары астында. Вә лә тәкул ләһүм уффин, әниегезгә, әтиегезгә уф дип тә әйтә күрмәгез, аларны рәнҗетә күрмәгез, чөнки аларны рәнҗетү Аллаһ Тәгаләгә каршы чыгу кебек икенче зур, бөек гөнаһ булып санала. Шуңа күрә, җәмәгать, менә безнең инде әниләребезне искә алган вакытта, кемнеңдер әнисе исән, кемнеңдер әнисе инде бакыйлыкка күчкән, әмма ләкин янә дә, әгәр дә, ди, әтиегез, әниегез исән булсалар, алар белән бергә булыгыз. Әгәр дә әтиегез, әниегез бакыйлыкка күчкән булсалар, янә дә алар белән бергә булыгыз. Ничек соң, хәзрәт, шулай булырга, бергә булырга дигәндә, әлбәттә, менә беренчедән, инде әгәр дә без бер шәһәрдә торсак, әниебез, әтиебез фәлән авылда торсалар, хәзрәт, ничек инде мин кайтып йөри алмыйм бит, бергә була алмыйбыз бит, ничек булырга дип, шундый хәвефләнәләр кешеләр. Без әйтәбез, әниегезгә шалтыратыгыз, әтиегезгә шалтыратыгыз, әнием, әтием, хәлләр ничек, берәр ихтыяҗың бармы, берәр ярдәм кирәкме, берәр булышырга кирәк булган әйбер бар микән дип, без шулай әтиебезгә, әниебезгә мөрәҗәгать итәргә тиешле. Алар белән бергә коммуникатив рәвештә без алар белән бергә булырга тиеш. Әгәр дә ди әтигез, әнигез бакыйлыкка күчсә, янә дә алар белән бергә булыгыз. Ничек? Үзегезнең догаларыгызда. Һәр көнне биш вакыт намаз укыганда без әтиебезгә, әниебезгә шундый дога кылабыз, Раббана гфир ли ва ли валидайя ва лил муъминина яума якум хисаб. Я Раббым, минем гөнаһларымны гафу ит, минем әтиемнең, әниемнең гөнаһларын гафу ит һәм Сиңа иман китереп гыйбадәт кылучыларның гөнаһларын гафу ит, кыямәт көнендә Синең каршында хисап биргән вакытта дигән менә шул доганы без һәрвакытны намазлар укыганда без аларны искә алабыз һәм инде җәмәгать бу бик мөһим, без ничек аларны искә алабыз, алар да безне шулай искә ала, ничек без аларга дога кылабыз, бер көнне безнең нәселләребез дә, балаларыбыз да, оныкларыбыз да шулай итеп безне дә искә алачаклар. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләнең рәхмәте, бәрәкәте һәр барчаларыгызга булсын. Әссәламү алейкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Бүгенгә, хөрмәтле тамашачылар, вәгазь чыгарылышыбыз тәмам. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, саубуллашам. Әссәләмегаләйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү.